Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Бүгенге чыгарылышта авыл башлыклары хисап тота. Авыл җирлекләрендә узган җыеннардан безнең репортаж. Милли мәдәниятләр елына үзенчәлекле старт. Халыкка бизәкле дөнья исемле күргәзмә тәкъдим ителде. Сәламәтлек 5 еллыгы дәвам итә. Бу атнада чаңгы ярышлары узды. Булган вакыйгалар турында кыскача. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара. Җирлек башлыклары халык алдында 2022 елдагы эшчәнлекләре буенча хисап тота. Бу атнада Михайловка һәм Тойгылда авыл җирлекләрендә җыеннар үтте. Җыеннарда Татарстан Республикасы буенча медицина социаль экспертиза бош бюросы җитәкчесе урынбасары Светлана Алишева да катнашты. Халык үз җирлегенең авылының тормышына битараф түгел, җыеннарда авыл халкының актив катнашуы да шуңа ишарәли. Михайловка авыл җирлеге Михайловка авылы һәм Элемтә авылларынан тора. Авыл җирлегендә барлыгы 280 йорт исәпләнә. Аллаға шükür суыбыз бар. Менә поштага гына җылы урын кирәги. Поштабыз да әйбәт эшли. Урамда ут бар. Главный безнең менә су белән интегәдер. Хәзер суга проблема юк. Менә безнең бөтенләй шулай. Проблемалар бөтен җирдә дә бар инде. Ну шулай да без үзебезнең сельсовет председателеннән бик канәгать. Менә мин үзем пенсионерка, әле шулай да берәбине карап йөрим. Һәр вакыт кергәндә ничек булса да безгә үз вакытын табып безгә ярдәм итә. Бүгенге көндә авыл җирлеге территориясендә урта гомуми белем бирү мәктәбе, балалар бакчасы, почта, ФАП мәдәният йорты, авыл китапханәсе эшли. Мәктәптә 100 укучы белем ала, балалар бакчасына 25 сабый йөри. Я, как городской житель, хотела бы сказать, что я поражена тем состоянием вообще самого села, да, которое процветает, село живет своей жизнью, оно дышит, это село, да, решает самостоятельно свои проблемы. Понятно, где-то с поддержки государства, где-то самостоятельно. Авыл җирлегендә 3 шәхси эшмәкәр, 2 фермер хуҗалыгы үз эшчәнлеген алып бара. 8 кеше үз мәшгуль буларак теркәлгән. Авыл җирлегендәге юллар канәгатьләнерлек хәлдә. Мөслимнә Михайловка авылына керә торган юл өлешенә ремонт кирәклеге билгеләп үтелде. Тойгылды җирлегенә караган 4 авылда 1010 кеше яши. Авыл җирлегендә 494 шәхси хуҗалык исәпләнә. Җирлектә фермерларда әз түгел. Һәрбер авылның үзенең проблемасы бар. Менә су проблемасы. Аллаһка шөкер, бүген көндә 2 башня да эшли башлады. Мөмкинлек булса инде менә бу Ташлыярның чишмәсенә кушу инде безнең яхшы су килсә әйбәт булыр. Җирлек халкы проблемаларын чишүдә актив катнаша. 2022 елда барлыгы 705 мең сум үзара салым акчасы җыелган. Әлеге средстваларга Ташлыяр, Тойгылда авылларында юлларга чокыр ремонты үткәрелгән. Икенчедә санкцияләнмәгән чүплек бетерелгән һәм урам юлларына графис алынган. Тойгылда авылында иске зыярат койма белән әйләндерелеп, карт агачлар кесилгән. Ташлыярда су насосы алыштырылган. Тойгылда авылы су башнясына капиталь ремонт ясалган. Үзара салым средстваларына юллар грейдерланган, урам утларын көйли шкаф щитлар алыштырылган. Тормыш дәвам итә. Кайсын яңартырга, кайсын ремонтларга кирәк. Бу эшләрдә халык та бердәм булсын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кирәш-Шуран һәм Вәрәшбаш авыл җирлекләрендә дә җыеннар узды. Ел дәвамында башкарылган эшләр буенча 2 җирлектә дә уңай бәя алынды. Тулырак Нойда Зәкиев репортажында. Татшуран авылындагы мәдәният йортына 5 авылдан халык җыелган иде. Җирлек башлыгы Радик Сафиуллин эшләгән эшләр белән таныштырды. Ут мәсьәләсе хәл ителгән, иң үзәккә үткән юл һәм су мәсьәләсе дә әкренләп чишелеш ала. Бу җирләренә җаваплыгы шикләнгән Август Мөслим агрофирмасы үз вакытында исәп-хисап ясый. 3 авылда 5 гаилә фермасы эшли. Узган ел үзара салым акчасы 100% җыелган. Быел Ташлыгада яшәүчеләр 1000 калган авыллар 1000 сумнан җыярга килешкәннәр. Безнең җирлегебездә төгәл итеп тоталар. Төгәл итеп бүленгән һәм төгәл итеп тоталар. Без шуларга бик канәгать һәм бик ризабыз. Авыл җитәкчесенең докладында күренгәнчә байтак эш эшләнде. Без аның эшләреннән инде канәгать булып торабыз. Киләчәктә инде киләчәккә планнар белгиләп, шуларны бергә авыл халкы белән бергә хәл итәргә итсәк, иш шудай әйбәт булыр инде. Искевәрәш һәм Вәрәшбаш авылында 608 кеше рәсми теркәлгән. Җирлектә эшләүче җаваплыгы шикләнгән Август Мөслим җәмгыяте һәм Ислам крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчеләре һәр чак ярдәм итеп тора.
Күпләп мал асраучы 7 гаилә фермасы бар. Бер гаилә шибиләр үстерә, бер мәктәп, 2 балалар бакчасы эшли. Мөслим дан еракларга тараткан Бөтен Россия каз өмәсе фестивальдә шушы җирлектә оештырылды. Biz üzere salam akçasını telep jiyabız indi. Biz indi Zülfiye'nin işinden bir kanegat. Bütün nerse işlenip tura. Nindigine soru bilen müracaat etsen de oğul şehirligi başlığına her vakitte de üterge tırışa. Жерли үзәдәре башлыгы Зөлфия безнең эшләгән эшләренә отчетын тыңларга, киләчәккә планнар корырга килдек. Зөлфиянең эшеннән бик канәгатьбез. Нәрсә эшләсе бар? Нинди эш куша чыгып җигәргә торабыз. Бик яратабыз Зөлфияне. Аллага шөкер. Казан кунагы Татарстан Республикасының медик-социаль экспертизасы баш бюросы вәкиле Светлана Алишева халыкара вазгыять белән таныштырып китте. Район башлыгы Альберт Хуҗин районда башкарыла торган эшләргә тукталды. Очрашуда һәр ике җирлекнең дә эшчәнлеге уңай бәяләнде. Киңәшләшеп, бер-беренә хөрмәт күрсәтеп эшләгәндә генә эшләр уң була. Киләчәктә дә бер-берсен аңлап, ярдәмләшеп эшләсеннәр, яшәсеннәр иде. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшьләр үзәге бинасында ремонт эшләре башланып китте. Капиталь ремонт эшләрен Казан шәһәренең Таткамын жилсервис оешмасы башкара. Әлеге яшьләр үзәге эшчәнлеген Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә дәвам итә. 90-2000 елларда әлеге бина укучылар йорты буларак хезмәт итте. Онда яшь туристлар станциясе дә бар иде. Соңрак бина яшьләрнең күңел ачуына әйләнде. Кичке дискотекаларга яшьләр бик теләп йөрде. Соңгы елларда яшь парларны теркәү тантанасы, бәйрәм мәҗлесләре үткәрү өчен дә күпчелек әлеге бинага өстенлек бирде. Мизгил яшьләр үзәге 70-80 елларда ул Мөслим район халкы өчен клуб ролен үтәде. Аннан соң инде биредә укучылар йорты оешты һәм тагын бер өлешендә аның яшь туристлар станциясе эшләп килде. Биредә балалар өчен түгәрәкләр бар иде. 18-әр түгәрәккә балалар йөриләр. Ремонт вакытында фасадны өр-яңадан тышлау, ишекләр алыштыру, канализация, җылылык һәм су системаларын яңарту, сок һәм янгын сигнализацияларын кую планлаштырыла. Сәламәтлек мөмкинлекләре чикле гражданнар өчен комплекслы эшләр дә башкарылачак. Безнең әтиләр, бабаларыбыз урамга чыгып, танцыга йөргән булсалар, безнең абыйларыбыз дискотекка йөргән. Инде хәзерге замана яшьләренә заманча таләпләргә туры килә торган бина. Монда инде барлык тышкы фасадлар алмаштырыла, ичке бүлмәләрендә шулай ук бүлмәләр ремонтланачак, һәм инде заманча эшләнәчәк. Ремонт эшләрен төзүчеләр кыска срокларда төгәлләргә уйлый. Заманча төс алачак бинадагы ремонт эшләрен финанслауны Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы үз өстенә алган. Лидия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2023 ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан район мәдәният йортында Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Хәния Гәрәева белән очрашу оештырылды. Чарага оешма предприятие коллективлары төрле авыллардан чигү белән кызыксынучылар да килгән иде. Бизәкле дөньям дип аталган күргәзмәне Наиля Салахова тамаша кылды. Хәния ханым татар халкының кул эше чигү белән шөгыльләнә. Шәхси күргәзмәсе белән Мөслим җирлегендә катнашуны эшмәкәр Ирек Хамадишин оештырган. Иң беренче мероприятие выставка мастер-класс дип аталган, инде пока планнарын составлять иттек тә. Бу бик үз эшен яхшы белгән Хәния Гәрәеваны чакырырга булдык. Беренчесе халыкта омтылыш барлыкка килсен дип үзенә. Чарада катнашкан район башлыгы Мөслим милли бизәкләр проектына шушы күргәзмәдә старт бирелеп, ел азагында нәтиҗә ясалачагын әйтте. Авыл җирлегендә чигү ул һәрвакыт шөгыль булган бит инде, булаймы? Мендәрләре белән татар халкын һәрвакыт моны күрсәтеп, мактанып, менә бездә шундый, менә бездә әбидән калган дип горурланып күрсәтә торган әйберләр шулай бит инде. Без алардан нәрсә белән кимсенәйме? Без шулай ук матур иттереп эшли алабыз. Без әзрәк моңа тагын инде профессиональ алымнар кертеп, менә шундый матур әйберләр ясый алсак, ул бик матур булыр иде. Хәния Гәрәева Альберт Робертовичка үзе ясаган картинасын бүләк итте. Залга җыелганнарга үзенең ничә итеп чигү белән мавыгып китүе турында сөйләде. Бик теләп чигү техникасы белән уртаклашты, тамбур чигү серләрен ачты, мастер-класс үткәрде. Бик күп хатын-кызларның чигеп караганнары бар. Бүген алар шуны искә төшерергә, камилләштерергә килгәннәр. Хәния Гәрәева килә дигәчтен матур чигү үрнәкләрен күрсәтә, ничек иттереп шуларны чигәргә икәнен күрсәтә дигәчтен бик сөенеп килдем. Чөнки әниләр, әбиләр, апаларымның чиккән үрнәкләре бар. Аларны мин алып килеп музейларга да бирдем.
Күргәзмә хуҗасы Шигуны милли сәнгатебезнең һәйкәле дип саный. Аны саклап, барлап, карап тоту хатын-кызлар кулында. Әни әбиләребездән калган мирасны югалтмау балаларыбызга тапшыру мөһим. Милли сәнгатебез бик тирән тамырлар белән хәзердә яшәп килә. Бу аның яшәве бигрәк тә безнең татар хатын-кызларының батырлыгы дип әйтимме. Милли сәнгать безнең бик күп төрле. Ләкин шуның иң югары нуктасында торучы Шигу дип атарым мин. Татарстанда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан оештырылган мондый чаралар дәвамлы булып, милли мирасыбыз киләчәк буыннарга да тапшырылсын иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Районыбызда театр ул милли хәзинә исемле театр ойлыгы бара. Ойдан артык вакыт эчендә 26 коллектив үзләре әзерләгән спектакльләрне тәкъдим итте. Бәйгедә халык театрлары белән бергә үзешчән театр коллективлары да катнашты. Үзешчән театр коллективларының театр ул милли хәзинә исемле район конкурсы Муслим мәдәният йорты планы нигезендә үткәрелә. Авыл мәдәният йортлары бу чарада ел саен актив катнаша. Быел иң яхшы дип табылган 7 спектакль Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йорты сәхнәсендә куела. Районыбызда ноябрь-декабрь айларында театр милли хәзинә исеме астында үзешчән һәм халык театрлары конкурсы безнең бик актив рәвештә үтте. Шушы конкурста җиңүче 7 коллективны менә Муслим район сәхнәсенә без чакырдык. Бик матур, тәрбияви, көн кадагына туры килгән әсәрләр күрсәтелде. Узып баручы атнада Ташлыяр һәм Мәләтамак авылы мәдәният йорты үзешчән театрлары Муслим сәхнәсендә имтихан тотты. Ташлыярлылар Фуат Садриевның Җәмиләнең җинләнү комедиясын тәкъдим итте. Ташлыяр мәдәният йортында эшләп килүче тамчылар зурлар театры ел сайын үзенең репертуарын яңартып үзгәртеп тора. Быел без Фуат Садриевның Җәмиләнең җинләнү комедиясын сайладык. Халык бик яратып кабул итте. Театр күлдерә дә елата да. Авыл халкы спектакльләрне ел сайын зарыгып көтеп ала. Зал тутырып үзешчән артистларның чыгышларын карарга килә, алкышларга күмә. Театр халыкны берләштерә торган уникаль күренеш буларак яши. Ташлыяр үзебезнең күрше авыл буларак, менә кызыксынабыз без аларның һәрберсе белән иҗатлары белән. Үзебездә яшь вакытта шулай театрларда уйныйдыр. Театр коллективларын без һәр вакыт шулай карарга яратабыз. Геройларның кичерешләрен күңелләр аркылы үткәрәбез. Район мәдәният йортында спектакльләр 17 февральгә кадәр барачак. Муслим сәхнәсендә чыгыш ясаячак коллективлар арасында әле тагын Олы Чакмак мәдәният йорты үзешчән театры һәм районыбызның 4 халык театры бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Оста куллы райондашларыбыз әз түгел, шундыйларның берсе Нәзир Әйюпов Боланлы авылында гомер кичерә. Райондашыбыз Горький автомобиль заводы коллекциясын туплау хыялы белән яна. Ретро автомобильләр җыючы Нәзир абый янында бездә булып кайттык. Нәзир абый кичкенәдән үк машиналар ярата, аларның төзелеше белән кызыксына. Райондашыбыз йөрмәгән юллар, бармаган төбәк калды микән. Техника җине кагылган райондашыбыз бүгенге көндә ретро автомобильләр җыю белән мәшгуль. Алай гына да түгел, ул аларны төзәтә, буй әледән-әле тузаннарын сөртеп карап тора. Менә газ писатады машиналар безнең Советлар Союзы бүтән илләргә саткан. Хәзерге менә интернеттан карап утырган икән. Америкада йөриләр һаманда бу машиналар. Монда да безнең Союзда күп машиналар йөриләр. Моннан 3 ел элек Оренбург өлкәсеннән ГАЗ-63 машинасын алып кайткан. Машинаны кабызып, Оренбургтан Мөслимгә кадәр ретро машинада кайткан ул. Без килгәндә Нәзир абый хатада вак-төяк эш белән мәшгуль иде. Солкында машиналары кабынмас дип уйлап ялгышканбыз. Көз көне сүндергән машина ачкычны бору белән кабынып та китте. Машинаның двигателе сәгать теле кебек эшли. Мин монсын алдым инде шул. Хатын исән чагында Нибо белән, шыбырал ни белән урманга кирип булмый үткәр чатырман. Мәйтәм, монда садырып беткән, лучше жалко булмас, иде шуны алып кайтыйк дигән. Хатында каршы булмады, алып кайт иде урманга, матрушкага тегесенәмсенә йөрү дип. Но аңа насип булмады йөрергә только. Ветеран шоферда 1961 елгы Горький заводы коллекциясы тупланып килә. Киләчәктә дә юраткан шөгылемне дәвам итәчәкмен ди Нәзир абый. Җирлегебездәге алтын куллы кешеләр тарихны саклауга менә шулай үз өлешләрен кертә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.
Районда сәләмәтлек 5 еллыгы бара. 5 еллык кысаларында төрле чаралар оештырыла. Шуларның берсе Тойгылда ул җирлегендә үтте. Фәнисә Габделхакова призына чоңгы ярышлар узды. Традициягә әйләнгән ярышларда 1-9 сыйныфларда укучы 100дән артык бала катнашты. Ярышлардан безнең репортаж. Тойгылда мәктәбендә озак еллар физкультура укытучысы булып эшләгән Фәнисә Габделхакова турында җирлек халкы бүген дә җылы истәлекләр генә саклый. Елдагы январь ахырында үткәрелүче чоңгы юлы авылдашларны гына түгел, район халкын да берләштерә. Чоңгы ярышлары елда шулай үткәрелә Фәнисә истәлегенә. Фәнисә безнең бик оста чоңгычы иде. Шуңа күрә менә елда үткәрәбез. Аллага шөкер, халык бик күп җыела һәм укучылар 99 укучы килгән менә бу ел. Башлангыч мәктәпләр арасында 1 чакрымга узуда малайлар арасында түбән табыннан Альмир Хабибуллинга тиңнәр булмады. 2 һәм 3 урыннарны Олы Чакмактан Нурислам Карипов белән Яңа Усыдан Нияз Искәндәровлар бүлеште. Мин инде бәләкәй чактан ук чоңгыда шуарга яратам. Һәм шуңа бу ярышка үземнең мискилем өчен килдем инде. Үз теләгем белән килдем бу ярышка. Мин спортны яратам. Түбән Табын мәктәбендә укыйм, 5нче класста. Мин спорт белән шул бәләкәй чактан шөгыльләнәм. Башлангыч мәктәпләр арасында 1 чакрымга узуда Мөслим гимназиясеннән Кәрима Фәтхуллина, Мөслим лицейнан Рәйлә Садыртдинова, Тойгылда мәктәбеннән Алия Хайретдинова беренче өчлеккә керде. Бүгенге ярышларга безнең 100дән артык бала җыелган 17 мәктәптән. Без инде башлангыч класслар һәм урта звено класслар арасында ярышлар үткәрәбез инде. Спонсорлар тарафыннан безнең бүләкләр куелган кубоклар, медальләр. Төп мәктәп командаларына килгәндә кызлар 2, малайлар 3 километрга узышты. Призлы урыннарны Әмәкәйдән Лияна Нуриева, Яңа Усыдан Камила Григорьева, Олы Чакмактан Алина Нәбиева, Мөслим урта мәктәбеннән Ислам Гыйлметдинов, Михайловкадан Максим Игнатьев, Тотбүләрдән Раниф Хафизов алды. Башлангыч мәктәп командалары арасында Мөслим гимназиясе, төп мәктәп командалары арасында Әмәкәй мәктәбе командасы җиңүче булды. Җиңүчеләргә иганәчеләрдән кубоклар, медальләр, бүләкләр һәм грамоталар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Сәләмәтлек 5 еллыгында өлкән буын актив катнаша. Бу атнада өлкәннәр чоңгыга басты. Һәр башлангычта активлык күрсәтүче апа-абыйларга без дә сыкланып кайттык. Өлкәннәрдә тормыш дәрте кайный. Яшьләре 60-70тән үстен булуларына карамастан, спортта яшьләрнең дә борынына чиертергә сәләтле алар. Бүген чыктык инде менә чоңгыда, кем Скандинавия таяклар белән чыктык инде йөреп кергә. Көн бик матур. Менә шулай юшып, матур итеп, өлкән яшьтәге кешеләр белән аралашып яшәү безнең өчен бик күңелле. Районыбызда моның өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Шундый матур көнне бер ветераннарыбыз белән, пенсиядәге апаларыбыз, абыйларыбыз белән менә шулай ак буена чыктык әле. Мөслимдәге пенсионер апаларыбызны, абыйларыбызны чакырабыз. Шундый рәхәт, барыбыз да сау сәламәт булырга язсын барыбызга да. Пенсиягә чыккач спортка вакыт табыла икән ул. Җирлегебез өлкәннәре шушы фикерне җиткерде. Чоңгычлар салган сукмактан да энергия бөркелә төсле. Соф һавада йөреп кергәч, яшәүләре җиңел булып китә ди өлкәннәр. Без семья белән дә чыгабыз. Көн матур, күңелле. Үзебезнең сәламәтлеккә дә бик файдалы. Шушы чоңгы шулда чараларда актив катнашабыз. Беркайчан да калдырганыбыз юк. Көн сайын чыгабыз. Мөслимдә чоңгы шуучылар, Скандинавия йөреше белән шөгыльләнүче апа-абыйлар саны әз түгел. Көндәлек тормышта без күреп ияләшкән, аякларын көчкә сөйрәп, таякларына таянып басып торган картлар түгел, сәламәт тормыш рәвеше алып баручы өлкәннәребез алар. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.